Дөнья шул хәтлек гаҗәеп, кызыклы. Бу дөньяга килгән һәрбер кеше саф булып, пак булып дөньяга килә. Югыйсә һәр кемдән шулай саф булып кына, бәхетле генә булып яшәргә тиеш тә бит. Ләкин тормыш бизмәннәре бер касәсенә бәхетне, бер касәсенә сынауларны сала. Кемнеңдер сынаулар күбрәк, ә кемнеңдер бәхет күбрәк. Бүген безнең кунагыбыз белән әнә шул турыда сөйләшергә булдык. Кайсы касәдә нәрсә күбрәк икән? Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз бик күп тамашачыларның үзенең матур җырлары белән, үзенең ахаңы ва җиңнары белән мәхәббәт казанган Татарстанның халык артисты Илсаф бездә кунакта. Сәлам, Илсаф. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Тамашачыларыбыз әйткәндер инде. Илсаф, ә нишләп тормыш безмәннәре алай шул хәтлек уйный микән? Миңа калса, күпләр әйтәр, аны тормыш безмәннәндә гел бәхет кенәдер, популяр, шибәр, халык арасында даны дәрәҗәсе бар, төшеп калган түгел дип уйлыйлардыр. Ләкин бит әле тамашачыга күренмәгән икенче як безмәнәдә бар, шулай бит? Аның икенче ягы нык котлаулы, эчтәлеге дә ягыннан да күбрәк мәгънәгә иядер. Ул ягын тамашачы бик күреп бетерми, аны күрсәтергә тырышмыйбыз да инде. Аларга бит кирәкми. Аларга кирәк. Артист вакыт матур? Матур булырга тиеш, шат булырга тиеш, аларны шатландырырга тиеш, үзенең җырлары белән, үзенең елмаюы белән. Әлбәттә, бер кемнең дә бизмәне дә мәгъдиф әйтмәшли бурасы да буш түгел, һәр кемнеке дә ниндидер серләре бар. Без бу хакта тапшыру барышына сөйләшербез. Әйдәгез әле балачактан башлыйк әле. Сез данлыклы, чүпрәле егет бит, шулай бит? Данлыклы дип әйтер идем, чөнки һәрбер кешегә үз туган ягы якын. Данлыклы. Данлыклы. Шуннан да минем өлкәдән генә алсак та инде үзебезнең Габдулла Рахимкуловлар, аннан чыккан җырчы бит инде Рафаэль Ильясов. Һәр кеше үз туган җиренә патриот булырга тиештер дип уйлыйм. Мин шундыйларның берсе. Нык яратам мин үз туган ягымны, үземнең районымны, авылымны, Татарстаныбызны, шундый бераз гына милләтчән кеше ул яктан. Сезнең туган авылыгызда әниегез бит һәрвакыт. Әни исән сау, Аллага шөкер. Тәрәзәдә утлар яна. Тәрәзәдә утлар яна, тәрәзәләр ачык, каршыларга кеше бар. Каядыр кайтырга үзеңнең юлың бар, юлың томаланмаган. Сез ничә егет үстегез гаиләдә? Сез аңламчы егетләр? Иң беренче безнең апа. Иң беренче бала булып дөньяга килгән Гөлнар апа. Аннан соң 5 малайбыз. Менә 5 малай икән беләм мин. Җегетләр икән. Шунысы күбрәк истә калгандыр. Шунысы күбрәк истә калган әйе. Сез ничәнче? Мин 3нче. Менә сез 5 җегет, ул бит инде бер гаиләдә 5 җегет, алар бит инде бер йодрык кебек бит инде. Сез менә шулай дус тату булып үстегезме? Аллага шөкер, дус тату. Менә тормыш барган саен, гомер үткән саен аңлаган кебек бит инде үзебезгә им. Тормышның мәгънәсен дигән кебек. Ул шулайдыр да инде. Бүгенге көндә һәм бөтен вакытта да инде ул шулай дус булып, туган булып, кала алу, бер-береңә төрле вакытта ярдәмгә килә белү. Менә әйтеп үттегез бит инде, тормыш бизмән, бәхетле вакытлары, сынаулы вакытлары, кайгылы вакытлар, сагышлы вакытларда шактый күргә туры килә бу тормышта. Шундый вакытларда бер-береңә бер сүзсез ярдәмгә килеп, бәхетле вакытта уртаклашып, кайгы килгәндә аны бүлешеп яшәү зур нәрсә. Менә әтинең бер сүзе бар иде. Бер-берегезне ташламагыз, бер-берегезгә булышыгыз. Менә шул җөмлә минем күңелемдә истә калган. Гомер буена ул ярылып бара. Менә шушы җөмләне генә дә, менә шушы сүзләрне генә дә истә тотып, тормыш буйлап алып барсаң, зур нәрсә һәм ул җитә дә. Менә шулай яшәргә. Коръәндә дә бар бит ул. Иң зур гынах тәмуқайыл ул туганны туган итмәгән кеше дип әйтә. Иң зур гынахларның берсе, мин зур дин белгече түгел инде, ләкин бер дәрәҗәдә вәгазьләрдә яшәйтелә. Иң зур гынахларның берсе туганнар белән аралашмау. Дошманлашып яшәү. Дөрес, бик дөрес әйтәсең, Илсур. Менә бу тәрбиядән киләме ул, туган белән туган арасы? Ул нәрсәдән килә ул? Тәрбия зур өлеш алгандыр дип. Менә бит әти әйтте дисез. Тәрбия зур өлеш алгандыр, аннан соң барыбер ген. Каннан килә. Каннан килә.
ул миңа калса барыбер элеккеләр юкка гына миңа калса карамаганнар инде менә бер-берсен кавыштырганда да яшьләрне аларның ата-аналарына, әби-бабаларына караганнар. Әлбәттә. Шуңа күрә миңа калса менә каннан килә торган бер бардыр дип уйлыйм. Шушы туганлык, дуслык, туганлык җирләрен саклау әлбәттә ул бик зур хөрмәткә мактауга лаек. Ләкин менә бер-берегезне борчуга салган очраклар булгандыр бит тормышта. Тормыштан да нәрсәләр кызганычка каршы булып тора. Булды да инде ул менә безнең аяз көнне яшен суккандай тормыш тукталып калды дигән кебек, энекәшебез безнең арадан китеп барды. Ринат 32 яшендә юл һәлакәтендә. Нык авыр инде, сөйләп торасы юк. Башыннан кичергән кеше белә инде аны. Ике баласы, кичкенәләр иде әле 5-6 яшендә, ике кыз, бер-бер артлы. Насың тормыш иптәше Руфия. Бөтенләй тормыш ничектер тукталып калды инде. Ялгыз калдылар инде. Әйе. Кояш сүнгәндәй булды, ничектер болыт каплаганда гомумән нык авыр кичердем мин. Бөтен бездә шулай булгандыр инде. Шул вакытта, ничек дип әйтим, менә энекәшләр белән сөйләшеп инде, аларга ничек ярдәм итеп була дип, балаларны үстерәшергә кирәк иде. Шуннан соң ул киленебез Руфия инде бүтән тормышка чыкмады. Абый, Илхам абый, ул эшмәкәр инде, Мәскәүдә яши, ул нык булышты. Без инде кулдан килгәннәрне булышып, шушы балаларны үстерүдә ярдәм иттек дип әйтергә була. Менә бу Бизмәннең сынау өлеше инде бу. Нык зур сынау өлеше инде. Ул балаларга үсеп җиттеләр инде, тормышка чыкты берсе, укыдылар. Аллага шөкер, хәзер инде шул энекәшебезнең, Ринат энекәшенең инде аныклары үсеп килә. Тормыш дәвам итә дип әйтер идем инде. Менә шуннан да тыңлыйм, һәм хөрмәтле тамашачылар, сез дә килешәсездер. Бу шул хәтлек менә хөрмәткә лаек мисал бу. Энекәшеңнең рухын хөрмәт итеп, балаларын аякка бастыру. Азмы тирә-якта әйләнеп тә карамаган кешеләр, инде булды, туганлык бетте дип кул селтәүчеләр күп бит. Гаиләдә гаилә итеп, менә гаиләне саклап калды бит бу. Бу чиракта ул безнең гаилә кешесе булып калды, ул киленебез дип әйтер иде инде. Бер туган булып, балалары белән дә аралашып, аныклары белән дә аралашып шулай. Сезнең балалар аралашып үсте инде. Әйе, менә шуңа күрә Аллага шөкер дип әйтер идем инде. Афәрин, афәрин генә диес кала. Илсур, беләсеңме, менә бу очрак ул тагын бер кат әтиянең тәрбиясенең мәгънәсе турында сөйли. Ни дәрәҗәдә сезгә дөрес тәрбия алынган? Әтиянең турында сөйләп бит әле. Әтиянең турында без ничектер шомагына үтеп киттек. Кемнәр булып эшләр? Әтием Җәмил шушы авылда, Чүпрәле районы Яңа Кәкрелдә, әнием дә шунда туып үскән. Әти ягыннан әниебез, әби, безнең Шәфик әби, аның әнисе хәзрәт кызы. Шиһабетдин хәзрәт булган, тирә-якка данлыклы, укымышлы инде, тагын әйтеп үтәргә була инде. Шул теге революциядан соң инде җәберләүләргә шулай тап булып, Себерләргә җибәрелеп, инде бөтен булган малларын тартып алып, ул гаиләне ниндидер үз иләреннән чыгарып, әбисиләү буенча инде аларны бит каядыр чыгарып, ниндидер сарайгамы, иске йортларга урнаштырганнар инде. Никадәр балага буруста булу үсеп килүгә карамастан инде аларны әтисез калдырганнар инде Себергә җибәреп әйме. Ул ягы уйланмаган. Менә шушы гаиләдә үскән. Ул әти ягыннан киләм инде. Әбинең улы бит инде Җәмил, ул эшләде гомер буе колхоз дип әйтәбез, хуҗалыкта. Төрле җирләрдә эшләде инде ул, бригадир булып эшләде, аннан соң завхоз булып эшләде. Шулай дибез бит инде авылда. Кызганычка каршы әти иртә үлде. 56 яшендә. Яши дисә, һәнче яши. Миңа
24. Нык авыр булды шулай ук. Инде ничек дип әйтим? Тормышны тукталып кала инде бу очракта. Мин үзем дә шундыйрак кешедер инде. Ничке? Күңелемә бик нык якын ала торган. Бик иҗади кеше әлбәттә. Әти дөньядан киткәч тә мин бер ярты ел аңга киләлмичә йөрдем инде. Аннан соң иҗатта әйтергә кирәк иде инде, гастрольләрдә оештырырга, бит тормышны да алып барырга. Шул инде менә ничектер үзеңдә көч табып яшәргә кирәк инде. Менә шул. Минем башыма килгән уйлар. Шуңа шул ярдәм итте дәрәҗәдә дип уйлыйм инде мин. Аннан соң инде бер күп дәрәҗәдә менә дин юлына килүдә үзе нык булышты инде. Әлбәттә. Аллаһ Тәгаләгә ышаныч ул зур ярдәм итә. Менә шул. Әниебез шулай ук шушы авылда туып үскән, Рушания гади колхозчы гаиләсендә инде. Бабайлар ягына килгәндә Хасият бабай, аның әтисе сугышта булган инде, 47нче елда гына кайткан, әсирлектә булып, бик нык авырлыклар күргән кеше. Мин әле бик кичкенә идем. Аларга әни белән кунакка барганда инде, мине нык ярата иде ул. Ул инде әле дә истә калган, ул миңа бер тегермән йөрү бар иде бит, ынтарттырга. Шуннан бер тапкыр баргач та ул миңа гармун алып кайткан иде. Нык истә калган нәрсә инде ул минем. Биясе дә истә калган 25 сум дип әйтте ул вакытта ничектер. Зур акча инде анда. Колхозчан да 60-70 сум акча ала бит. Ул ярты зарплатасын дигән кебегрәк. Шунда жәлләмичә миңа гармун алып кайткан. Нык мотор иде инде ул миңа. Бәлки шуннан да мин кирип калгандыр. Уйнарга өйрәндеңме? Уйнарга өйрәндем мин шуннан. Әкренләп беркем өйрәтүче булмады. Әкренләп шул гармунны тарта, өйрәнеп, аның да менә зур өлеше булгандыр. Ул бит бала күңелендә нинди зур этәргеч һәм юнәлеш бирә торган нәрсә име. Әлбәттә. Ул бит бүгенге көндә автомобиль машина алып биргән кебек. Инде. Шулай. Менә яшь үсмергә ничектер. Әнием белән алар инде кавышып, менә шу 6 бала тудырганнар инде. Матур гына яшәделәр. Аллага шөкер дип әйтер идем. Ишле бала, 6 бала тудырган инде әниебез герой ана бит инде. Әле дә исән сау. Аллага шөкер, менә шунда 84 яшь тулып килә инде. Субханалла. Үзе аяк өстендә, үз акылында дигән кебек, әле быел җәйкен инде әле нык концертлар, гастрольләр быел бик булмады. Дип әйтергә кирәк инде. Ешрак булырга туры килде. Анда ниндиләр төзелешләр дә алып бардык. Йортның каралты кураларын әзрәк төзекләндереп нитеп, шулай яшәп тора. Аллага шөкер. Эфирдә язмыш тапшыруы бүген безнең кунагыбыз Татарстан халык артисты Илсаф. Шуннан да әле мин карыйм, шул кадәр син бит менә тормышны яратып, гел елмаеп, гел шаярып йөри торган кеше, күңелнең сандыгың шул хәтлек авыр хисләр белән, ул хатирәләр белән тулы икән. Менә шушы 6 бала бер ояда гөрләшеп үсеп, кайдан монда шундый, ничек әйтим инде ул, зур сәхнәгә омтылышны сездән барлыкка килде ул? Мин үземне белгәннән бирле җырга тартылдым. Менә 6 яшь булгандыр инде, 7 яшь булгандыр әйме, иң беренче мине авыл клубында, клуб дибез бит инде әйме, гади телдә урындыкка бастырып җырлаталар иде. Менә хәзер уйлыйм да, миндә шул кадәр омтылыш зур булган. Менә гади гаиләдә бит инде әйме, гади татар авылы дип әйтергә кирәк. Менә кем миңа әйткән, кем өйрәткән? 6-7 яшьтә мин
пластинкалар бар иде бит инде элек. Түгәрәк. Битенегез хәтерлидер. Тамашачылар шулай ук. Шуннан ирәнеп, русча ирәнеп, әле анда русча түгел теге татарчаны да әйбәтләп сөйләп булмый ул яшьтә. Җиңү җырын, День Победы җырын ирәндем мин. Шуннан ирәнеп мин җиңү көнне җырлый башладым моны. Аннан соң крейсер Аврораларында шуларны, аннан соң күп кенә татар җырларын, Илһам абыйның җырларын, шундый авыр җырларны анда ничек чыккандыр инде ансы бит. Алла белсен. Ансы икенче мәсьәлә. Ансы икенче мәсьәлә. Әмма кем этәргән дигән. 6-7 яшьлек баланы хәзер бит әле балаларын йөртергә тынсаң да, аны үгетләргә кирәк, нәрсәләр кызыксындырырга кирәк, шулай бит. Бернинди дә үчтән сәнгать концертларын калдырмый идем инде мин. Хут ул авылныкы булсын, хут мәктәпнеке булсын, аннан соң төрле конкурсларга йөри башладым. Районда чүпрәлеләргә анда инде шулай ук призлы урыннар бирә башладылар, бит инде шактый зур теге җырчыга әйләнеп киттем мин. Дәрәҗә, әлбәттә. Дәрәҗә ул вакытта бит инде районның беренче партияның беренче секретары кулыннан шундый мактау грамоталары алу нык зур дәрәҗә. Әлбәттә. Шулай булганда инде, дөресен әйткәндә. Казанда, зур сәхнәдә әйтик шәхесләр белән беренче чыгышыгызны хәтерлисез? Иң беренче мин катнаштым элекеге Галиаскар Камал театрында, хәзер Карим Тинчурин театрында. Иң беренче шундый җыр конкурсы булды бу ел. Анда минем исемдә калган җырчылар иң беренче Зөһрә Шәрифуллина, Заман группасы белән талалар белән герләгән вакыты, ул юкка гына минем истә калмаган. Еллар үткәчтә мин шушы авыл хуҗалыгы институтын бетергәч, инженер булып эшләп килгәч, Чүпрәледә Зөһрә Шәрифуллина группасына эләктем бит тәки. Хыял. Ул мине шунда ук шакырган иде инде. Илсур, әйдә ташла бу инженер-механикаңа, әйдә мин. Нишләп син инженер-механик булырга булсың? Нишләп шул хәтлек 6 яшьтән җырлап, җыр яратып, син сәнгать юлында, сәнгать юнәлешендә белем алырга Ну, авылда бит инде барыбер ул вакытларда җырны, ниндидер биюне, сәнгатьне әллә ни зур эшкә санамаганнар дип әйтер идем инде. Гомер-гомергә Илһам абыйның бар бит теге әтисе әйткән, мәле туган әйткән. Күршеләр инде шундый. Канатлы теге фраза, син эшкә урнаштыңмы, әллә җырлап кына йөрисеңме дигән кебек. Аны миңа да әйткәннәре бар инде. Алар инде Илһам абый сүзен ишетмәгән булгандыр. Безнең күршедә бер Миңнур апа яши иде. Инде дә булса бер эшкә урнаштыңмы син инде дип, менә аны кабатлау. Илһам абый сүзләрен кайтып. Шуңа күрә әти әйтте инде, улым әйтә бар. Аларга бит инде менә авылда яшәгән кешеләргә, аларның патшасы да, башлыгы да, председатель бит инде, авыл хуҗалыгы. Шуңа күрә шул председатель итеп күрәсе килгәндер инде. Авыл хуҗалыгына килеп кирдем мин. Анда укыдым бит инде, Аллага шөкер, аннан диплом алып чыктым, инженер-механик. Кайтып киттеге Чүпрәлегә дә? Чүпрәлегә. Анда укыганда инде шулай ук бөтен үчен сәнгатьтә студент тормышы бай бит инде ул якка. Анда катнашып, берсендә калдырмыйча, төрле конкурсларда катнаштым мин. Аннан соң Чүпрәлегә кайтып киттем. Шуннан Башкортстанның Нефтекама шәһәрендә шушы елларда, 95-96 елларда зур җыр конкурсы оеша башлады. Дуслык җыры. Дуслык җыры булды ул башта, аннан соң дуслык моңы инде исемендә түгел инде. Нык зур күләмдә оештыралар иде аны. Ул вакытта шунда киттем мин җыенып. Анда башкорт җырларын өйрәнеп, башкорт халык җыры кирәк иде анда, Азаматны өйрәндем мин анда. Аннан соң инде тагын эстрада җырларын, башкортча, татарча, шунда барып катнашып, зур уңышка ирешеп кайттым дип әйтергә була инде. Анда дипломант булып кайттым мин, лауреат була алмадым, ләкин бүләкләре бик зур булды инде. Аннык ул вакытта видеомагнитофон биреп кайтарып җибәрделәр миңа. Шул бер тәргич булды. Яңадан да кире кайтырга дип гомерле хыялга. Аннан соң шул елны 96 елны татар җыры конкурсында яңадан да кайтып
катнаштым мин. Анда лауреат булдым. Менә шуннан соң инде гомумән кытгый карарга килеп дип әйтеп инде тормышны яңадан 180 градуска борып Казанга килергә булдым мин. Казанга кире килеп, тулай таракка урнашып, Зөһрә Шәрифуллина группасында эшли башладым. Татар дәүләт филармониясында. Менә шуннан башланды инде синең зур сәхнәдәге иҗат тормышы. Менә шулай. Шәхси Зур тормышың... сәхнәгә аяк бастым дип әйтергә буладыр инде шуннан. Әлбәттә. Шәхси тормышыңа килгәндә, мәхәббәт ул вакытта бит инде популярлык та бар, яшьлек, әлбәттә. Шул турыда сөйләде. Анда кадәр иләнгән идем инде мин. Шүпрәледән иләнеп килдең син, шулаймы? Юк, монда ук. Институтны бетермәгән идем әле. Институтта укыганда. Укыганда ук иләнештек без Миләүшә белән. Анда бер кызыбыз туды, Инҗе. Мотор гына, Аллага шөкер, тормышларны башлап җибәрдек дип инде. Аннан соң Шүпрәлегә кайтып киттек. Анда 2 ел инженер булып эшләгәч, авыл хуҗалыгын күтәреп бетергәч, әйме. Миссиону дип. Анда колхоз стипендиаты дигән әйбер бар иде бит инде. Шундый нәрсәне әҗәтне кайтарып, алган акчаларны. Укырга түләнгән. Укырга түләнгән акчаларны дәүләткә кайтарып кире килдем мин. Шунда эшли башладым. Тормышның төбеннән мотор гына шул тулай тракта башлап, аннан соң инде эшли башлагач, бер күп акчалар эшләгәч, квартираларга күчеп, шулай мотор гына яшәп киттек. Сезнең бер кызыгыз әйме, Миләүшә белән? Бер кызыбыз, аннан соң монда килгәч тә тагын Айгөл туды, икенче кызыбыз. Икенче кызыгыз туды. Мин инде бу хакта сорасам, үземә кыен, сорамасам, тамашачылар да сорамады дигән мөмкиннәр. Бәлкем яраңа кагаламдыр. 3нче сынау бу инде синең менә шул кызың белән бәйле сынаудыр, әйме? Бу иң авыр сынауларның берсе. Мин әни кеше буларак әйтәм, чөнки бала белән бәйле, хәтта төшкерсә дә йөрәккә авыр булып ята торган вакыйга ул. Шулай. Аллаһ Тәгалә тагын сынауларны миңа күрергә насип иткән дип әйтим инде. Алай әйтергә яраса. Балабыз Айгөл авырып китте. Тормыш тукталды шул мәлдә. Ничә яшь иде Айгөл? 6 яшь. Балакай. Баш миендә шеш. Шуның белән тормыш тукталды инде, иҗат та тукталды, анда бер нәрсә күзгә күренми инде. Шуның белән шул кайгы хәсрәт белән яши башлыйсың. Ничектә булса баланы алып калырга, терелтергә дип инде. Төрле врачлар, монда Казанда да, Татарстанда да карадылар инде. Кызганычка каршы ул шеш орысча әйткәндә неоперабельный булды. Операция ясарга мөмкинчелек таба алмадылар берничектә. Катлаулы иде мейле, соңга калган иде. Юк, соңга калуда түгел, соң түгел иде. Ул баш миендә менә иң анда орысча әйткәндә ствол дигән нәрсә бар. Бөтен нәрсәгә җавап бирә торган. Һәрбер кешенең организмының эшчәнлегенә җавап бирә торган. Шуңа тоташып үскән. Беренчектә Мәскәүдә Бурденко нейрохирургия институты бар, анда нык зур белгеч Коновалов Александр Николаевич бугай, әле дә беләм инде, мин аларда 2 штабкар булдым. Булдык инде. Миңа әйттеләр инде. Дөньяда шундый эш белгеч бар диделәр. Аның кебек. 3 специалиста аның кебек бар диделәр. Әгәр дә ул алынмаса, дөньяда бүтән дәва таба алмыйсыз диделәр. Менә кызганычка каршы ул да алына алмады. Ясап булмый диде. Ясарга тотынсак, операция стәлендә кызыгыз үләчәк диде инде.
Шундан соң инде ничек операциягә бара алмадык инде, кул күтәрелмәде. Ну, барыбер каягына барсак та, Швейцарияларга мөрәҗәгать иттек, инде Германияларга мөрәҗәгать итеп карадык. Инде Филиппиннарга барып килдек инде. Йөрмәгән җир калмады, кызганычка каршы кызыбызны югаттык. 8 яшендә менә шул иң зур сынауларның берсе, иң авыр инде. Ул вакыт үткәч бер күпме яра тезәлә диләр инде. Мин аны тезәлә дип әйтмәс идем, кеше шуның белә яшәргә өйрәнә. Шул авыр сынау белә, шул зур кайгы белә. Шуның белә ятасың инде, шуның белә тырасың, шуның белә җырлыйсың, шуның белә кеше белә аралашасың, шуның белә елмайган буласың инде. Чиктер яшәргә кирәк бит инде. Әлбәттә. Менә шул. Ну, яшәргә өйрәндем инде мин, яшәргә өйрәндек. Ул яра бүген дә шул беренче көндә кебек. Ул бетә торган нәрсә түгел. Ул бетә торган нәрсә түгел, ул гомер буена бара торган яра инде. Сызлап тора. Ләкин ничектер яшәргә кирәк инде. Мин инде кызым кемгә ничек килә диләр бит инде менә шушы дингә килү. Миңа инде күбрәк шул сынаулар белән бирде Аллаһ Тәгалә. Шул намазларга утырып, уразалар тота башлагач, мәчеткә йөри башлагач та инде бу сынауны бер ел ярым инде мин шушы кызыбызны югаткач, хәзер хәтерләмим дә мин, дөресен әйткәндә. Инде концертлар куйдым инде мин анда каядыр йөрдем. Анда инерция буенча барды. Инерция буенча барды. Менә анда инде җырлар да иҗат итеп булмады, клиплар да эшләп булмады. Ул турыда сүз булмады. Менә бер 2 ел тирәсе. Инерция буенча барды инде. Каядыр чакыралар иде әле, инде концертларда катнаша идем. Хәзер мин аны хәтерләп тә бетермим, дөресен әйткәндә. Аңлы рәвештә йөрмисең. Әйе. Аннан соң да инде ничектер бер аңыма килдем дип әйтер идем, 1 ел ярымдан соң мин тагын бер күп иҗат итәргә тотындым инде. Аллага шөкер, әле бүгенге көндә дә ул вакыт менә югалып төшеп калмаска миңа ярдәм бирде. Шул барыбер дә тамашачыларга хәзер төрле фикерләр бар инде, тамашачының да төрлесе бар әйме. Күп очракта яхшы кешеләр очрый дип әйтер идем. Дусларымның ярдәме, менә әлбәттә туганнар турында сүз алып бардыкмы? Аларның ярдәме зур булды инде. Менә анда бит әле бөтен нәрсә туктап калгачаның мәдди чыгымнары да барыбер яшәргә кирәк бит бүгенге көндә. Әлбәттә. Әле авыр вакытында да күп чыгымнар туры килде. Өмет белән йөрисең бит тирәлтеп Өмет белән йөрисең, анда чит илләргә чыгарга, тегесе, монсанда күп акчалар шулай ук татырга туры килде. Анда шулай ук туганнар, братлар ярдәм итте. Аңлавымча, менә шушы сынаулар ул сезнең гаилә мөнәсәбәтләренә дә ниндидер бер не бирә бит. Ничек әйтим инде, шатный дип әйтимез, мөнәсәбәтләр шул сәбәп булдымы сезнең менә Миләүшә белән араларыгыз юлларыгыз аерылуга? Бер күпме дәрәҗәдә булгандыр инде, дөресен әйткәндә. Аның да бит халәтен аңлата торган түгел, аның авырту. Шуннан да инде әни кешегә инде тагын да авыррактыр. Әлбәттә. Дип әйтер идем. Шул сәбәпләр шулай йогынты ясагандыр инде. Барыбер дә безнең Миләүшә белән тормыш юлыбыз аерылды. Мин монда инде күбрәк үземдә дип уйлыйм гаепне. Аны аңларга тырышырга иде. Хатын кызны хәзер акылым башым булса, ул дәрәҗәгә барып җитмәгән булыр идем. Ул хәсрәт бәлкем шул дәрәҗәгә җиткәндер. Үз аңым белән үзең әйтәсең бит, ел ярым, 2 ел мин теге менә инерция белән йөрдем. Аңлы рәвештә яшәмисең. Юк инде барыбер кеше нинди генә сынауда булса да, нинди генә дәрәҗәдә булса да, кеше барыбер үзе өчен үзе җавап бирә. Җаваплы булырга тиеш. Бөтен җаваплы булырга тиеш. Һәр эш өчен, һәр сүз өчен Аллаһ Тәгалә безгә шуның өчен акыл биргән. Бәлик булган кеше, 18 яшьтән олы кеше, һәрберсе үз эше өчен, үз гамәлләре өчен үзе җавап бирергә тиеш. Монда кешене гаепләргә дә кирәк түгел. Ниндидер сәбәп тезергә дә кирәк түгел.
дип әйтер идем, мин монда үземне гаепле саныйм күбрәк. Чиракта бәлки мин шушы сынауларга түзеп бетелмәгән сәбәпче булгандыр. Шуңа күрә дә инде Миләүшә белән араларыбыз аерылырга туры килде. Һәм мин бүгенге көндә икенче никах белән яшим. Хатыным Зилә, 2 балабыз бар, 2 малай, Җәмил, Аяз үсеп киләләр. Субханалла. Аллаһка шөкер дияргә кирәк инде. Ничек кайсы яктан килсәң дә инде. Ләкин ничек кенә булмасын син. Миләүшә бүгенге көндә араларыбыз әйбәт. Аралашып яшибез, элемтәдә шалтырашып, Кызың сөйләшеп. кияүдә синең бит зур кызың. Кызым кияүгә чыкты, анагыбыз бар. Булдырылган кадәр булышам мин. Аллаһка шөкер дип әйтер инде менә. Тормыш булгач төрле сораулар туа бит инде. Аларны ташламадым дип әйтер инде. Торга урыннары бар. Аралашып, шулай ничек дип әйтим инде. Тормыш дәвам итә. Тормыш дәвам итә. Менә шундый нәрсә. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Бүген безнең кунагыбыз Илсаф. Шул хәтлек сынаулар синең язмышыңа язылган. Ул менә никадәр бала саф туа дисәк тә, ул туганда уганың тәкъдир китабына язылган дип әйтелгән бит Коръәндә дә. Ананың кырынында язып куелган ди. Менә шулар сиңа Куелган, киелгән инде. Әйе, ул икенче никах буласы булган инде. Ул 2 малайның туасы булган. Ул язмыш, ул синең тәкъдиреңә язылган. Бу чиракта инде әлбәттә аңа гына да сылтап калдырырга җиңел булыр иде. Ләкин кеше барыбер дә үз тормыш юлын ничектер инде матур итеп, тәртипле итеп, тигез итеп, кешелекле итеп алып барырга тырышырга дип уйлыйм. Әлбәттә шулай. Ул сәхнә кешеләренә бигрәк тә ул бит алар күз алдындагы кеше. Күз алдындагы кеше. Һәм бигрәк тә еш кына мин үземә дә шундый әйбер белән очрашырга туры килә. Тамашачы артистны идеаллаштыра. Шулай бит? Идеаллаштыра. Гәрчә идеал була алмый, идеал кешеләр юк инде. Нык идеаллаштыра инде халык. Аннан инде берәр ниндидер ишетсә, хәзер бит инде нык тыгыз ашарлашабыз, әйе. Хәзер мөмкинчелек туды гади халыкка, гади тамашачыга да бермә-бер артистлар белән аралашырга мөмкинчелеге бар. Аннан алар нык файдалана башладылар бит инде. Син аны әйбәт беләсең, әйеме? Җикенәле. Һәм алар үзләренең хукуклары зурайды дип уйлыйлар шушы шелтәрләр аша. Аларның нык хукуклары бар, хәзер анда бәя бирергә, аларны тәнкыйтьләргә, өйрәтергә, дөрес юлга куярга, менә шундый нәрсәләр нык күбәеп китте. Менә бу бер сиңа ничек үзеңә? Әлбәттә, кеше буларак, инде шундый кеше буларак бик күңелле нәрсә түгел. Кайсы вакытта кеше белмичә яза икән, нык теге тузга язмаган, үзеңдә белмәгән, ишетмәгән, син аны эшләмәгән дә инде, күрмә, эшләргә дә теләмәгән. Син вакыйганың герое икәнен белсәң әле. Син аның синнән башканда сине ул тип рольгә куйганнар да сине, аннан соң анда тәнкыйтьләп, әллә нишләп сине анда уже судтан әйләндереп тә чыгарып куйганнар, әйеме? Менә шундый нәрсәләр күп. Моңа мин хәзер күп игътибар итмим. Игътибар итәргә тырышмыйм да, аннан соң шулай ук әйләнеп кайтабыз шул дини вәгазьләргә, ниләргә иң беренче кеше үзен карарга тиеш. Үзе идеальмы? Ул менә китап кушканчамы, ислам юлындамы ул, бөтен аның әйткән нәрсәләрен эшлиме ул. Шуннан соң шундый кеше миңа бераз ниндидер тәнкыйть, замечаниялар ниләр ясый икән, мин әле бер күпме игътибар итәргә тырышыр идем. Күп очракта бит, ничек дип әйтим, халык үзләре дә нык ия түгел ул ниләргә. Ул сыйфатларга. Ул сыйфатларга ия түгел. Күбрәк әле шушындый кешеләр тәнкыйтьли аны. Ия булмаган кешеләр. Ия булмаган кешеләр. Шуңа күрә бөтенләй игътибар итмим дияргә була. Соңгы вакытларда кеше барыбер
яхшы булсаң да сөйли, начар булсаң да сөйли, уртача булсаң да сөйли, бөтен кешегә ышанып. Уенда бар икән сөйли. Бер күпме барыбер рамкадарак булырга кирәк инде, ниндидер мәдәни рамкада дип әйтер идем инде. Илһам абыйның әлегдә сүзләре, Илһам абыйның сүзләре бит. Ул артист юкка гына 1 метр өстәрәк тормый дип сәхнә. Шулай бик дөрес сүзләр. Шуңа күрә артык тегенлек подписчикларны арттырам дип инде менә теге кирәкмәгән гамәлләр кылуны әнә битермим. Менә әйтеп бетәләм, кайбер коллегалар, җырчылар да шундый нәрсә белән күп мабул китәләр. Кай вакытта дип әйтер идем. Көнчеллек бармы сәхнәдә синеңчә? Сизәсеңме үзеңә карата? Сизмим. Бүгенге көндә юк. Конкурентлык алайса инде, конкурентлык бар инде, конкурентлык зур. Конкурентлык зур. Бар иде инде ул менә 7-шәр, 8-әр концертлар куя идек. Унар концерт куйган вакытлар булды. Казанда да, Уфада да 6-7-шәр концертлар куеп. Гел Татарстан, Башкортстан буйлап та Россиянең төрле төбәкләрендә тулы залларга йөрдек. Аллага шөкер инде. Ансы булды, зарларга урын юк. Гел популярлыкны тотып битереп булмый. Кемнеңдер инде ул? Бик тиз битә, кемнеңдер инде заграк бара. Бу сәхнәнең законымы бу? Яисә нәрсә менә гел популярлык тотып булмый ди. Анда закон да бар. Һәм ниндидер дәрәҗәдә эшләүдән дә торадыр инде. Белеп, менә стратегия дигән нәрсә бар бит инде. Тактика, урысча әйткәндә, татарчаларынча була торгандыр. Белеп, тамашачының талабын белеп эшләгәндә, аны заккарак сузып була торгандыр инде. Инде дәрәҗәдә. Мин бүгенге көндә үземне нык популяр артист дип әйтмәс идем. Аны белергә кирәк аны, чамалый белергә кирәк, үзеңнең менә үзеңә бәя бирү дигән әйбер бик кирәк кешегә. Дөрес бәя бирү. Миңа Хәмдүнә апа әйткән иде бер вакыт, миңа әйтмәде ул, грим бүлмәсендә әйткән. Була популяр артистлар, була үз урынын тапкан артистлар дип. Ягъни популяр, ул бүген популяр, иртәгә ул популяр түгел, ләкин еллар дәвамында менә үз урынын тапкан, менә шушы нишаны, шушы биеклекне, шушы урынны тотучы артистлар була дип. Баранды кешеләр, менә. Димәк, син шулар чиратында дип саныйм мин үзем, чөнки эстрада ничәсен 20 елдан артык бит инде. 25 ел. 25 ел. 25 ел буена Илсаф дигән исем бренд ул сәхнәдә яңгырый икән, димәк, синең үз нишаң бар дигән сүз бит. Бардыр дип уйлыйм. Төрле бер белмәгән кешеләрдән яратабыз, тавышың матур дигән шундый фикерләрне ишрак ишетергә туры килә, начарга караганда. Дип әйтер идем инде мин. Аннан соң иң беренче шул җырларны искә төшерәләр инде Илсаф дигән шул әбиләр шуаган инде. Терәзәләре ни күзләрен, кайталар кыр казларын. Халыкка ниндидер җырларын белән кирип калалган икән, барыбер дә ниндидер урын алып калалганмын дип уйлыйм. Әлбәттә, үз урының бар дигән сүз. Чөнки тамашачыдан кем ул Илсаф дип сораганда, менә ул шул дип беләләр икән, димәк, синең үз урының бар дигән сүз. Бу әлбәттә инде ул шушы 25 еллык иҗат юлы юкка гына, бушка гына булмаган дигән сүз. Менә Хәмдүнә апаны искә алып үттегез бит әле. Урыны җмакта булса, ул бит инде менә легенда. Үз урын алган, үз нишасын. Мәңгелек Хәмдүнә апа булды инде ул. Аны мәңгелек халык яратты, шулай китеп тә барды инде ул безнең арадан. Бәхетле артистларның берсе, чөнки репетициягә барырга җыенган җиреннән генә бакыйлыкка күчкән артистлар андыр. Без бөтенебез китәргә тиешле кешеләр, Замира. Әлбәттә. Без дөньяга килдек икән, бар китәргә тиешле кешеләр. Кемгә ничек язылгандыр, иртәме, соңмы, әле шул яшькә кадәр сәхнәдән төшмичә, тамашачы белән аралашып, җырлап, аны шатландырып, шулай яшәү соңгы көнгә кадәр начар түгел дип уйлыйм. Әлбәттә, зур кызганыч кешенең, һәр кешенең инде безнең арадан китүе. Әле җырлар иде дибез бит инде, яшәр иде, иҗат итәр идебез. Ләкин ансы бездән тормый бит инде. Әлбәттә шулай, әлбәттә шулай. Бүгенге көндә менә бүгенге тапшыруда камера артында ишеткән минем өчен шундый зур яңалык, Илсафка 54 яшь икән. Менә тамашачылар, сез аңа 54 яшь бирәсезме? Әлбәттә, минем өчен шуннан да бу. Шулайрак шул җәмәгать. Яшь бара бит егетләр диярсең. Бабай дигәч, мин инде камераны сүндергән арада сорап алдым, ничә яшьсең сиңа дип, 54 яшь дип. Бер качан да яшьтән
кимсенмәдем, арта дигәннән дә иншектер, картаямын дигәннән дә, ылгаям дигәннән дә, Аллага шөкер дияргә кирәк. Әле күп кеше бит ул яшькә Җитә дә алмый. җитә дә алмый менә кызганычка каршы. Бабай булудан да бүген ансыз зур шатлык, тагын бер ям истәде ул. Миңа шатланып, аныгым белән аралашам, күрешәм. Менә сезнең балаларыгызның арасында сезнең юлны дәвам итәрдә бармы да җыр белән, моң белән кызыксынышы? Малайларыгыз бар? Ну, минем кызларым җырламады. Җырларга теләкләре юк, аның экономик белеме инженеринг шул өлкәдә эшли дә инде ул. Малайлар арасында Ылысы Җәмил җырларга исәбе юк кебек, менә кичкенәсе Аяз тартыла. Ул хәзер вокал шул дәресләрен ала башлады. Гомумән, миңа калса ул җырчы булырмы, юкмы, зур артист булып китәрме, ышанда түгел. Балага ниндидер дәрәҗәдә менә аның бер күпме үсеше өчен шундый белем төрле яктан белем бирү комачауламый. Кирәк дип уйлыйм. Менә миңа ул яктан теге авылда яшь вакытта, бала вакытта анда мөмкинчелек булмаган. Менә синең тормыш бизмәнеңә карасаң, алар тигез кебек, әйме, бәхетле дә, сынавы да моналар тигез кебек. Или кайсысыдыр күбрәкме? Мин хәзер ирәндем, ничек кенә булса да, менә зур сынаулар санап беттек бит инде. Аның исән калдык, Аллага шөкер. Ләкин яхшы ягы да эс түгел бит инде. Аллаһ Тәгалә исәнлек биргән. Гаилә биргән. Балалар биргән. Әни исән сау. Әни исән сау, туганнарым исән сау. Гөрләшеп, барлыкта, моллыкта яшибез бүгенгесе көндә. Алхамдулиллах. Ничек кенә зарлансак та, бүгенгесе көндә тамашашым бар. Иҗат итәргә көч бар, энергия бар әле. Әле туктарга исәп юк. Шуңа күрә бизмәннәр тигез дип уйлыйм. Бәлки шөкранә кылырга өйрәндем мин бу тормышта. Димәк, син язмышыңа үпкәле түгел? Юк, үпкәләмим. Үпкәләмим. Чөнки ничек дип әйтер идем, шул шундый кайгылар, сынаулар күрергә туры килсә дә, Аллаһ Тәгалә миңа үзенең юлына бастырды дип әйтер идем инде. Аннан соң ылыны ылы итәргә, кешене кеше итәргә, ничектер күбрәк яхшылыклар эшләргә тырышырга иретте дип әйтер идем. Без бит барыбер бу бик күп тапкыр әйтелгән сүзләр инде, кунак кынам да барыбер китәсе кешеләр. Шуны мин барыбер аңлый барам күбрәк. Барыбер дә бездә Аллаһ Тәгаләдә җавап бирәсе бар. Анда синең машинаңда да санамыйлар. Яхшы киемеңне дә сырап тормаслар. Фатирыңны да ничәле белмәй икәнен вряд ли сорарлар, әйме. Шулай бит инде. Күпме изгелек кылдың дип сораячаклар. Күпме изгелек, яхшылык, күпме кешегә ярдәм иттең, шундый сорау алу булуына ышанам мин. Шуңа күрә дә рәхмәтлемен Аллаһ Тәгаләгә, үземнең язмышыма Аллаһка шөкер, зарланмыйм. Менә мин сине тыңлыйм да, Илсур, беләсеңме? Мин шундый күңелемә рәхәт булып тора. Менә тыңлыйм, һәм чыннан да шул хәтле тирән мәгънәле сүзләр әйттең. Мин бүген шәхсән мин синең ничә ел сәхнәдә бер сәхнәдә эшләп, мен икенче Илсурны ачтым. Икенче Илсафны ачтым үземә. Тамашачылар да мага килешерләр. Чыннан да без сәхнәдә артистны бер төрле итеп күрәбез, идеаллаштырабыз, матур шибәр, җырлый, ут уйната, ләкин аның күңел халәтен еш кына җыр аша белеп булмый бит. Җыр аша белеп булмый. Һәм менә тамашачылар, сез дә үзегезгә сабак итеп алсагыз, бер дә зыян итмәс. Чыннан да сынау тоткан вакытта беркем дә сорамаячак синең байлыгың турында, сораячак никадәр изгелек кылдың дип. Шуңа күрә изгелекләр кылып, матур гамәлләр кылып яшәргә тырышырга кирәк. Һәм менә бу тапшыру башындагы бизмән белән бәйләвем тапшыруны юкка гына түгел. Чөнки син хәзер яңа җыр әзерлисең һәм шушы тапшыруга кирип китәр алдыннан Илсаф әкрен генә җыенып йөргәндә шушы җырны җырлады.
яңа җыр ул әле ишетелмәгән. Юсуф, әйдә бүген премьера ясыйк әле. Баянсыз, аранжировкасыз, микрофонсыз булсын, ләкин бик матур җыр. Менә сүзләрегезне тагын бер хуплап, җипләп, күпмедер дәрәҗәдә репертуардан җырдан күренә инде ул сәхнәдә. Кешенең халәте. Миңа күбрәк шундый барыбер дә, минем җырларны карасак, анда бер 250-300 га якын җыр бардыр инде. Күбрәк мәгънәле, эчтәлекле, моңсуырак җырлар барыбер дә шулай туплана. Ул кешенең күңел халәтенә буенча җыйладыр инде барыбер. Эзлисең шуны җырларны эзлисең үзең дә. Үзең дә сизмәстән шушы җырга барып тукталасың син. Шушы җырга барып бәреләсең дип әйтим инде. Һәм тагы бер шундый җырларның берсе. Аны хәзер эшләп бетерәбез без. Әле язмаган, аранжировкалар эшләнде инде, аңа клип ташлармын дип әйтәм һәм тамашачыларыбыз күңеленә бик мәгънәле, күңеленә керер дип уйлыйм. Бизмәннәр дип атала. Үлши алсам әгәр бизмәннәрне табып, кәсәләргә тиге салыр идем алып, бер ягына бәхет, бер ягына шатлык, бер ягына гомер, бер ягына саулык. Булмас иде анда сагыш һәм ялгызлык, булмас иде кайгы, булмас иде картлык, булмас иде анда сагыш һәм ялгызлык, булмас иде кайгы, булмас иде картлык. Менә шулай. Афарин. Әмин исә үз чиратымда менә шушы бәхет бизмәннәрегез тулып торсын. Инде сынау бизмәне җиткәндер. Алсыз барбер Ходай кулында. Мин инде сезгә дә, тамашачыларга да шушы бәхет бизмәннәрегез тулып торсын, ташып торсын дип телим. Шатлык белән, саулык белән, гомер белән. Бик зур рәхмәт. Үзеңә рәхмәт вакыт табып килгәнең өчен. Тамашачыларыбыз, сезгә дә зур рәхмәт. Менә бүгенге кичегезне безнең белән булганыгыз өчен. Исән сау булыйк. Бизмәннәребездә һәр вакытта да бәхет ташып торсын. Очрашканга кадәр исән сау булыгыз.